балалар, сәннәрмесіз, қайырлы кеш. Біріншіден, Табада күттен болған yok, бик сағындырған. Екіншіден, Әлфия апа мендей тәс келген еді. Әлфия апа білән біз бик көп гастрольдерде болдық. Әйтәләр бит, кішінің кім екенін біләсің келсе, юлға шығып қара, гастрольға шығып қара дейлер, бұл шындап та дұрыс әйбір. Әлфия апа кебек ылы йөрәкле, туры сүзле, шарымлы кеше, минем күргәнем юк дөресен әйткәндә. Әйе, син шәп кеше. Менә шундый булып кал. 70 яшьлек тәскилме, 7 яшьлек юбилеем белән синең. Анда мәйданны синең. Чәчәкләрне үзләребезнең. Тормышта дөнья йөрде, бар булмаганда күңелем. Синең өчен иртә кичен ачык минем ишегем. Синең өчен иртә кичен ачык минем ишегем. Юлашман сулганда, хәлмәчекләрдә торганда, дошманлашман сулганда, хәтта күршедә булганда. Юлашман сулганда, хәлмәчекләрдә торганда, дошманлашман сулганда, хәтта күршедә булганда. Юлашман сулганда, ләззәтле булганда. Gençler. Популярный язык, сестра.